Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да күтәренке кәеф, матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Оның үзенчәлекле моңлы тавышы, җырдагы һәр сүзне тәмле итеп җиткерүе һәрбер тамашачыны әсир итәдер. Ул үзенең тавышы белән ничек тели, шулай идарә итә сыман. Сүзем талантлы, зәвыклы җырчы, бик күп бәйгеләр лауреаты Зәринә Хәсәншина хакында. Һәм Зәринә бүген бездә кунакта. Хәерле көн, Зәринә, исәнме? Хәерле көннәр, Гөлүсә, хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Biz инде беләбез, бик тиздән сезнең тәүге концертыгыз якынлаша. Инде без сезне урак өстеннән тартып алып китергәндәй булдык, шулай бит. Нәкъ шулай дөресен әйткәндә, бу концерт алдындагы соңгы атна бик шундый әйбер бара, тиз бара беренчедән. Аннан соң һәрбер сәгате язылган дип әйтимез, чөнки репетицияларда костюмнарны киеп карауда барысы да менә килеп терәлде дип әйтимез соң инде, ләкин барыбер вакыт таптык. Менә бик зур рәхмәт, сезне күрергә без бик шатбыз. Һәм инде тамашачыларыбызга бер мәгълүмат, безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Әгәр дә сезнең Зәринәгә сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Зәринә, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Студиябызның бүгенге кунагы татар эстрадасының танылган җырчысы Зәринә Хәсәншина. Зәринә балык бистәсенең Тәберде Чаллысы авылы кызы. Җырчыны район күләмендә үткәрелгән бәйгеләрдә җиңүләре башта Хәдиф исемендәге Казан музыка училищесына, соңрак Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясына алып килә. Ходай биргән сәләтен үстерү өчен бу уку йортларында белем алуны мәртәбә һәм зур мөмкинлек итеп кабул итә Зәринә. Җырчы буларак халкыма хезмәт итү максатларымның иң зурысы ди ул. Бүген Зәринә Хәсәншина татар эстрадасында үз исемен, үз стилен булдырган җырчы. Аеруча да яшь буын арасында популяр. Заманча җырлары шул ук вакытта милилекне югалтмавы белән җырчы тамашачысына кадерле дә. Шуннан да шулай, Зәринә үзе бүген безнең студиябызның кунагы. Менә концерт турында сүз башланып китте бит инде. Белүемчә, сез сәхнәдә 10 елдан артык кайныйсыз, шулай бит. Ничектер инде менә сезнең кебек моңлы тавышлы, зәвыклы җырчыларның концертларын инде күптәннән үк күрәсе килә кебек. Ничектер бераз соңардыгыз да кебек. Менә үзегез бу хакта нәрсә уйлыйсыз? Дөресен генә әйткәндә, бәлки бер яктан шулайдыр да, ләкин икенче яктан ничектер бу концерт үзеңнең тәүге концертыңны кую, ул бит әле минем өчен, мәсәлән, ниндидер бер галочка итеп кенә кую түгел, ә ул кубарылып теге зур эш эшләү, зур эш башкару. Шуңа күрә аның һәрбер менә шушы 10 елдан соң гына куюның да сәбәпләре бардыр инде. Беренче яктан үзеңә әзер теге ничектер шушыңа килеп җитү кирәк. Шулай бит, акыл белән дә, уй фикерләр белән дә, әзерлек белән дә. Аннан соң икенче ягы шул матди як. Әгәр дә инде син ул концертыңны яхшы иттереп, бар яктан да сыйфатлы иттереп башкарасың килә икән, чынлап та аның матди ягын бик төпләп карарга кирәк. Шуңа күрә дә бәлки сузылгандыр бу. Һәм инде әлбәттә анысы өченчесе репертуар дип әйтим. Шушы 10 ел эчендә менә бик күп җырлар тупланды. Анысы да бу бер плюс дип әйтә алам. Шуңа күрә бәлки соңарганмындыр да, бәлки үз вакытны, һәр нәрсәнең үз вакыты дип әйтер идем мин. Аның үз вакыты шушы булгандыр миңа калса. Белүемчә, инде бу сезнең чыннан да иң кадерле һәм иң зур хыялларыгызның берсе, шулай бит, Зәринә? Әлбәттә, һәр җырчы өчен ул төп зур хыялларның берседер инде ул. Кайчан да булса үз концертыңны кую һәм анасын дәвам итү шуларны. Мин дә уйлыйдыр инде, мин дә хыялланадыр инде дөресен әйткәндә концертларым турында. Ләкин теге чынлап та куркыта, кеше килерме, билеты сатылырмы, үзем җырлый алырмы дигән барсы да теге бар бит инде. Әле курка башласаң, шул куркудан куймыйсың да ул концертны. Менә берничә ел элек чынлап та куеп карау теләге бик зур иде, ләкин куркып калдым дип әйтә алам. Хәзер инде я юк дигән әйбер белән генә бару бу. Ныклы адымнар белән алындыгыз, шулай бит? Аннан соң Зәринә, менә чыннан да социаль челтәрләрегезгә дә язып куйган идегез, бик куркыныч һәм бик дулкынландыргыч дип, шулай бит? Алла бирсә, инде барысы да әйбәт булыр, иң мөһиме зур теләк булыр, шулай бит? Һәм инде яраткан тамашачыларның булуы. Алар бар.
һичшиксез, Аллага шөкер. Теләк иң теге беренче урында ул теләк. Чынлап та теләк булса, бар нәрсәне дә эшлибез бит без. Шуңа күрә ансы беренче урында әлбәттә тамашачыларның сиңа менә шундый таяныч булулары да ничектер бер үзенә күрә рухи бер ярдәм исти. Менә тәүге концертты бәйттек, шулай бит. Монда бит инде беренче сүзе бар. Ул инде тылсымлы да кебек, серле дә кебек, ләкин инде шул ук вакытта билгесезлектә үзе белән алып килә кебек. Менә беренче концертны сез ничек күз алыйсыз? Ул тыныч булырга тиешме, дәртле булырга тиешме, хисле булырга тиешме? Дөресен генә әйткәндә, мин бәлки буларның барсы да булыр, бәлки юк та, менә үзем дә теге 100% гарантия бирә алмыйм. Ах, минем концертым шундый күңелле үтәчәк, я шундый шоу булачак дип. Чөнки менә үзем дә әле куеп карамагым. Менә сезнең белән беренче тапкыр, тамашачылар белән беренче тапкыр шушы концертны карыячакмын мин. Күз алыячакмын. Нәрсә булып бетер, ул үзем дә әйтә алмыйм. Ләкин шуны гына әйтә алам, һәр артистның үз юлы, һәр артистның үз стиле. Минем дә инде менә шушы концерттан чыгып, бәлки ниндидер стиль, үземнең стилемә йомгаклау әйбере дә булыр бу. Нәтиҗәле дип әйтик инде. Нәтиҗә ясау. Шуннан күрербез инде ничек килеп чыгыр концерт. Иң мөһиме нәтиҗәсе хәерле булсын, шулай бит һәм күңелдә канәгатьлек хисе калсын иде. Әлбәттә, әлбәттә. Зәринә менә җырларыгыз сандыгына да күзәтү ясыйсы килә. Ул сандык инде менә үзегез әйтеп биттегез, бүгенге көндә шыгрым тулган, шулай бит һәм анда никадәр байлык бар. Менә шундый сорау биреп үтәсем килә, гадәттә кулыгызга җыр килеп кергәч, ул нинди юллар уза? Әйтик, менә җыр ошады, сез аны сатып алдыгыз, менә шуннан соң. Әле аны сатып алганчы, әле ул ошаганчы, дөресен генә әйткәндә, мин шундый кеше, мин аны башта 100 тапкыр тыңлыйм, аннан соң мин аны җибәрәм үземнең музыкаль экспертларыма дип әйтик инде куштырнаклар эчендә, әнигә дә җибәрәм, дус кызларга да җибәрәм, кайбер үземнең коллегаларыма да җибәрәм хәтта. Ничегрәк, бу җыр миңа туры киләме дигән. Чөнки кайбер вакытта чынлап та кырыйдан күзәткән кешеләрнең фикерләре дөресрәк булып чыга. Миңа ул җыр ошый да, аннан соң берәр атна үткәч, ул миңа гомумән ошамый. Шуңа күрә кая вакытта менә ничектер ул хәзер урысча әйтәм инде, закон подлости дип әйтикме соңыймы. Кая вакытта мин хәтта ошатмыйм ул җырны. Ну берничә вакыттан соң ул шундый миңа туры килә, аны халык шундый күтәреп ала. Кая вакытта син ул җырга шундый бирелеп бөтен аранжировкасында иң кыйбатлыны, клипны да иң кыйбатлысын эшләтәсең, ул җыр бармый. Халыкка үтми. Шуңа күрә монда һәрберсендә туры китерергә кирәк бит әле. Ул җыр сиңа да шарга тиеш, синең стилеңа да туры килергә тиеш. Ләкин икенче яктан халыкка да шарга тиеш. Барсын да күз алдыйсың. Кая вакытта шундый ничек дип әйтим, килеп чыга менә шундый моментлар, син күбрәк җырны халыкка ошар дип аласың. Хәтта үзе миңа беренче чиратта минем өчен ошасын дип түгел, халыкка ошасын дип. Һәм дөрестән дә шулай килеп чыга ул. Без инде дөресен әйткәндә күп очракта үзебез турында гына түгел, үзебезнең музыкаль ошатулар, тәмнәр, вкус дип әйтгәндә турында гына түгел, халык әйбере турында уйлыйбыз. Менә репертуарыгызда аннан соң яңартылган җырлар да бар. Әйтик, мәсәлән, миңа бүген 18 җыры. Без бит инде гадәттә беләбез, менә шундый җырлар булган очракта гызыгы, шау-шу килеп чыга, әмма ничектер сезнең очракта барысы да тыныч кына килеп чыкты кебек. Бу чыннан да шулай булдымы? Бу чыннан да шулай булды, чөнки алдан ук Зәринә Хәсәншина Зөлфия Минхаҗевага шалтыратып сорады. Рөхсәт сорадым, чынлап та. Чөнки бу җырны хит иткән кеше ул әлбәттә безнең барыгыз да белгән җырчыбыз Зөлфия Минхаҗева. Зөлфия апа, аннан шалтыратып сорадым, аның җыр авторы Мөхтәр Минхаҗев. Шуңа күрә алар әлбәттә ризалаштылар. Җырлап кара, Зәринә, нишәп бәле теге юк дигәндәй, нишәп бәле җырламаска дигәндәй, ул җыр концертта да булачак Алла бирсә. Мин инде аны яңартып, үз стилемдә эшләп карагачтын, Зөлфия апага тыңлаттым тагын бер, алар тагын бер кат хупладылар дип әйтәсем килә. Шуңа күрә бу җыр чынлап та теге без ниндидер ачуланышулар булмады, Аллага шөкер.
Менә бит шундан да менә мондый күренешләр булганда инде артистка да шул вакытта авторларга да икеләтә ничектер рәхәттер шулай бит. Шулай, шуңа күрә менә андый нәрсәләр, низаклар, аңлашылмаучанлыклар килеп чыкмасын өчен, миңа калса, без яшь артистларга дип әйтик инде, менә шул кайчандыр бу теге хит иткән җырларны, хит иткән җырчыларны һәм авторларны хөрмәт итеп, алардан алдан ризалык сорарга тиешбез әлбәттә. Аннан соң менә тагын бер җырыгыз турында сөйләшеп үтәсе килә. Ансы инде яңа җырларыгызның берсе "Кагылмагыз яраларга" дип атала. Бу инде чыннан да бик тирән мәгънәле, бик хисле җыр дип әйтергә кирәк. Менә бу җырның да тарихына тукталыйк әле. Ничек килеп керде ул сезнең репертуарга? Бу җыр шундый теге очраклы рәвештә генә килеп керде минем репертуарыма. Мин гадәттә мондый җырларны хәтта ничек дип әйтим инде, җырларга да куркам дип әйтимме соң. Чөнки әлбәттә Аллам сакласын, мондый шушы җырда чагылдырылган ничек дип әйтим, вакыйгаларны әлбәттә үземнең тормышымда булуымны теләмим, ләкин ул бик күп кешенең тормышында бар. Ул сөйгән ярларын югалткан кешеләр турында. Бу җырны язып бирде миңа үземнең якташым шагыйрә Рәсимә Гарифуллина, көен язды Әтнә егете бик талантлы композитор һәм җырчы Руслан Галимуллин. Менә Руслан ничектер юри генә дип әйтимме соң, инде Русланнан сорадым да, мен әйтәм, җырларың бармы? Теге концертка әзерләнгән вакыт Руслан миңа шушы җырны җибәрде. Зәринә тыңлап кара, конечно, белмим, теге синең тавышыңа бу туры килә, ләкин синең җырлыйсың килер микән моны дип. Мин инде белмим, миңа бу ул җыр күңелемне шул моментта теге яулап алды дип әйтәсем килә, тырнап алды да. Сүзләре дә, көйләре дә менә ничектер миңа ошаган һәм минем стилема туры килә торган җыр. Дөресен әйткәндә, шуңа күрә әлбәттә мин бу җырны алырга булдым. Бәлки кемгәдер бу җырым белән чынлап та әзрәк кенә күңел яраларын да кузгатып аламдыр, ләкин андый җырларда булырга тиеш дип уйлыйм. Зәринә, менә искә алганбыз икән, инде бәлки менә кушымтасын булса да башкарып узарсыз. Әйдәгез, сүзләрен онытмасам. Айрылулар авыр икән, сагынулар дару микән, сыңар канат калды канап, кайтмас җиргә китте иркән, кагылмагыз яраларга, тырышмагыз дәваларга, сөйгәнемнең карашыннан башка дәва юк аларга. Шуннан да искиткеч тавыш, искиткеч моң, бәлки менә тапшыруыбызның форматын әзрәк үзгәртеп, сезне җырлатып кына утырыргадыр. Репетиция бер никадәр. Әйе, сезгә дә рәхәт, безгә дә рәхәт булыр иде. Әлбәттә, инде сезне интервьюга чакыргач, Илназар хакында да сөйләшеп бетмичә булмастыр. Шулай бит, сез аның белән берлектә дуэт буларак та җырлар башкарасыз. Бу инде иң үзенчәлекле дуэтларыбызның берседер һәм иң көтелмәгән дуэтларыбызның берседер. Шулай бит. Шулай үземә дә бик көтелмәгән дуэт булып килеп чыкты бу. Дөресен әйткәндә, мин инде теге әзме-күпме үземне лирик, шундый салмак җырлар җырлаучы, башкаручы җырчы дип йөридем. Һәм бер мәлдә миңа шалтырата Илназар. Әле без аның белән таныш та түгел. Зәринә, мин сезнең җырларыгызны тыңлап чыктым ди. Мин әлбәттә белә идем ул кешене, теге автор буларак. Һәм сезгә дуэт тәкъдим итәсем килә ди. Мин әйтәм, ничек инде менә Илназар һәм мин. Каядыр гел бүтән яктабыз. Гел теге туры да килмибез кебек. Мин әйтәм, ну әйдәгез, җырыгызны җибәреп карагыз, мин тыңлап карыйм. Илназар, ул аның җырларын тыңлаган кешеләр 100% минем белән килешерләр дип уйлыйм. Аның җырлары чынлап та үзенчәлекле һәм алар ниндидер гел башкача. Ул бер караганда теге яшьләргә дә туры килә кебек, теге өлкән яшьтәгеләргә дә. Шул ук җирдә моңы да бар. Һәм ләкин моң белән бергә ул ничектер современный дип әйтелгән инде. Һәм менә шушы беренче җырыбыз безнең бик бәхетле дигән җырны җибәрде дә, ул миңа шундый ошады ул җыр. Һәм эшләп карарга булдык. Мин әйтәм, әйдәгез эшләп карыйк, ләкин миңа ошамаса, мин бу җырга тотынмыйм дидем. Дөресен әйткәндә, нәтиҗәдә бик яхшы җыр булып чыкты. Моны халык та яратып алды. Аннан соң китте безнең тагын бер җырыбыз. Аннан соң Илназар әллә үзе дә илһамланып китте шунда. Теге бер артлы җырлар яздыра башлады дигәндәй. Шуңа күрә ул
ул ничектер көтелмәгән җирдән, менә кая вакытта бит әйткәнемчә, көтелмәгән җирдән бик шундый уңышлы гына дуэт һәм җырлар килеп чыкты. Менә миңа калса тагын шунысын да әйтергә кирәктер. Әгәр дә инде гаилә дуэты булганда, анда ничектер уңайлырак кебек. Чөнки икең бер юлда йөрисең бит инде. Менә бу очракта сез аерым шәхесләр. Менә моның авырлыгы сизеләме, әллә инде юкмы? Әйтик, мәсәлән, сез бер чарага бармакчы буласыз, ә ул икенче чарага ди. Авырлыгы дөресен әйткәндә мин сизмим, чөнки без һәрберебез менә сез әйткәнчә аерым шәхесләр, һәрберебезнең үзенең тамашачысы бар. Илназарны да чакыралар, мине дә башка җиргә чакыралар, ләкин менә шушы дуэттан соң әлбәттә безне уртак мәҗлесләргә, концертларга чакыра башладылар әлбәттә. Теге ниндидер уңайсызлыгын күрмим. Һәм менә мондый әлбәттә инде безнең халык ярата, менә әз генә кем белән генә дуэт җырлама, барыбер башка ягын карыйлар. Ансын да әйтеп бетерергә кирәк, шулай бит. Теге булар бергә йөрмиләр микән? Бергә йөрмиләр микән булар дигән уйлар әлбәттә миңа инде килеп җитте инде. Андый имеш-мимешләр, мин андыйга хәзер ничек дип әйтим, 7 ел Казан егетләре төркеме белән йөргәннән соң, минем инде шуның хәтлек әйбер бар. Ничек дип әйтим, мин моңа игътибар итмим. Мин үз юлымны дәвам итәм. Мин әлеге вакытта чынлап та һаман да гаилә дуэты белән түгел, менә шушы иҗатташ дусларым белән дуэтлар яздырырга тырышам. Киләчәкне әйтеп булмый, бәлки чынлап та Зәринә Хәсән шуны киләчәктә ниндидер гаилә дуэтына әйләнер, кем беләндер, шулай бит. Ансын теге әлегә белмим, ләкин хәзерге вакытта коллегалар әгәр дә тәкъдим итәләр икән, һәм минем үземнең дә әле берничә коллегам белән чынлап та дуэтлар яздырасым килә. Моның бернинди начарлыгын да күрмим мин. Алла язган булса, киләчәктә бәлки яңа дуэтларыгыз да пәйда булыр, шулай бит. Зәринә, әлбәттә инде сезнең белән блогерлык темасына да кагылып үтәсе килә. Инде безне караучы тамашачылар да миңа калса, сезнең әниегез белән берлектә төшергән видеоларны карап бара торганнардыр. Бүген ул безне карыймы? Юк, ул бүген бәлки менә кабатлауда карар, шулай бит. Минем әни хәзерге вакытта мәктәптә балалар укыта. Шуңа күрә әле мин аңа дөресен әйткәндә бу монда киләсен әйтергә дә онытканмын. Әйтәм бит, менә шушы соңгы атна ул бик тыгыз. Шуңа күрә, ләкин ул минем бүтән тапшыруымны радиода чыгам, ул телевидениедә чыгам, барысын да карап бара. Шуңа күрә карыячак әлбәттә. Менә караган очракта без инде аңа сәламнәребезне җиткерәбез һәм зинһар кызыгызның видеоларында ешрак төшегез, без көтәбез. Ой, бере аны инде бик үк хуплап бетермәсә дә, ләкин ул аның белән хәзер теге ризалашты дип әйтимме соң инде, ияләште дип әйтимме соң, чөнки әле бер көнне үземнең социаль челтәрләремнең архивына кирип карасам, ул чынлап та менә теге ковид вакытында эшсезлектән башланган әйбер икән ул. Без бит инде барыбыз да авыл балалары, авылга кайтып китте. Нәрсә эшлисең инде анда? Һаман да шушы өйдә утырасың дигәндәй, шуңа күрә шуннан башланып киткән икән ул. Анда теге әле әни ул вакытта минем төшергәнне сизми гомумән. Ул әле теге берничә вакыт үткәч, инде аның дуслары, танышлары, туганнары әйтә башлагач кына ул игътибар итә башлады аңа. Хәзер ияләште. Һәм миңа калса, менә бу блогерлык эше сезгә инде иҗатта да ярдәм итә торгандыр, шулай бит. Үзегезне күрсәтү ягыннан, җырларыгызны тәкъдим итү ягыннан да. Дөрес, минем теге социаль челтәрдәге мине карап баручыларым, алар 80% әнине карыйлардыр инде, әнине яратып карыйлар. Шуңа күрә дә әле концертымга килүчеләр дә күбесенчә шулар булачак дип әйтә алам. Бу минем өчен әлбәттә плюс кыла. Мин аны теге ничектер махсус итеп тә төшермим. Ул Белмим, менә без үзебез шундый кешеләр, миннән сорыйлар инде, сез әниегез белән алдан ук бөтен сценарийны уйлап, нәрсәсен әйтәсен итеп уйлап сөйләшәсезме дип. Кая уйлау? Безнең анда теге тулысынча импровизация, бигрәк тә әнинеке. О әни укытчы кеше буларак инде ул сүзгә оста, ул барысын да әйтә дигәндә, авыл кешесенең гомумән аның теге сөйләме ниндидер теге халык мәкалләреннән генә тора. Шуңа күрә чыдап та бәлки шуңа да кызык булып чыгадыр ул. Менә Зәринә гаилә темасына кирип киткәнбез икән инде, чыннан да агымдагы ел гаилә елы шулай бит. Сез дә менә гаилә елына багышланган чараларда актив катнашып киләсез. Әле менә бездә бер сюжет та бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга.
Республикабызда гаилә елы уңайыннан чаралар шактый оештырыла. Шуларның берсе Татар дәүләт филармониясе тарафыннан уздырылган «Әниемә» концерты. Нәкъ менә биредә студиябезнең бүгенге кунагын Зәринәне күреп сөйләштек тә. Гаилә минем өчен ул әти-әни генә түгел, ул минем өчен туган як, туган авыл һәм туган нигез. Гомумән мин гаиләгә бик якын җипләр белән тегелгән дип әйтәсем килә, чөнки атна саен кайтырга тырышам үз авылыма да, әти-әни янына. Шуның өчен безнең мөнәсәбәтләр дә әти-әни белән Аллага шөкер бик яхшы. Шуңа күрә гаилә ул минем өчен ниндидер бер зур бер йорт. Шара бер юлы ике тематиканы кулашлады. Беренчедән, Флюра Сөләйманова истәлеген хөрмәтләсә, икенчедән, әйтеп киткәнемчә, гаилә кыйммәтләрен чагылдырды. Әлбәттә, мондый концертлар, менә шушы тематикага багышланган концертлар алар күп булырга тиеш. Чөнки бу безнең дөньядагы тормыштагы иң зур кеше әниләрне хөрмәт итәргә, тагын да кадерләргә булышадыр да дип уйлыйм бер яктан. Икенче яктан инде менә үзебезнең легендар җырчыларыбыз репертуары аша да без менә шушы теманы кузгатабыз дигән сүз. Бу бер яктан без җырчыны искә төшерү булса, икенче яктан аның репертуарын һәм инде менә шушы тематиканы да зурлап алудыр дип уйлыйм. Без үз чиратыбызда мондый мөһим чараларны уздыручылар алдында баш иябез. Зәринәгә исә беренче сонлы концертында бары уңышлар теләп калабыз. Зәринә, чыннан да миңа калса, менә мондый чараларның булуы бик матур күренеш шулай бит. Әйе, булар күбрәк булып торсын һәм күбрәк чакырсыннар безне дип кенә әйтәсе кала. Әйе, шул һәрвакыт шулай иҗатта янып, көеп, гөрләп яшәргә насыйп булсын. Зур рәхмәт. Инде менә рәхәт кенә сөйләшеп утырганда тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә, Зәринә. Бәлки менә сезнең җыр-моңнарыгыз белән тәмамларбыз. Әйдәгез. Мәхәббәт көянтәсе дигән җырны җырлыйсым килә. Калды бит, әле калды бит, яратам дип әйтәсе. Иңнәремдә элнеп калды мәхәббәт көянтәсе, мәхәббәт көянтәсе. Иңнәрдә калды эленеп, кайдасың чиләкләре, сөюнең бер йотым судай бар икән кирәкләре. Иңнәрдә калды эленеп, кайдасың чиләкләре, сөюнең бер йотым судай бар икән кирәкләре. Бик зур рәхмәт, Зәринә. Шуннан да искиткеч менә тыңлап кына утырасы килә. Без инде үз чиратыбызда сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Менә һәрвакыт безгә килеп уңышларыгыз турында сөйләп торырга насыйп булсын. Һәм инде концертларыгызга килгәндә җепкә тезелгәндәй тезелеп китсеннәр идем. Бар уңышлар сезгә. Амин, бик зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт сезгә. Сау булашабыз, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Барыгызга да уңышлы көннәр теләп, сезнең белән сау булашам. Безнең белән бергә булыгыз.